Исем, фамилия, отчество, кайсы жылғы и қысқаша өзіңіз турында. Рустам Хазрат Талғатулы Рустам Валиулин 1966 жылғы тумышы белән Чебоксар шәһәрендә туганбыз. Енді әти безне Казанга алып килеп, 79 елдан бирле Казанда торабыз инде. Шушы фатирда тордык. Хәзер инде Василия бистәсенең Җәмигъ мәчетендә имам булып хезмәт итәм. 25 ел быел була хезмәт итүемә. Малик бабайга килгән вакытында Малик бабай белән әти безне таныштырган булса кирәк. Тегәл иттереп танышканнарымны хәтерләмим. Менә Малик бабайда 81-82 елның яңа елларында аларның иләренә барып, беренче мәртәбә Малик бабай сорау буенча дин дәресләрен укыта башлаган идек. Бер төркем яшь балалар килгән иде анда. Малик бабайда инде менә кышкы каникулларында, шул 12 көнме икән булды. Кыш көннәрендә без аларның иләрендә балаларны укыткан идек. Малик бабай мине тегү һөнәрләренә инде үзе тегүче иде, бүректер тегә иде. Норка бүрекләр түгел, андатыр бүрекләрен ничек кисәргә, ничек формалаштырырга дип мен дә инде шунда беренче мәртәбә бүрек тегәргә шунда өйрәндем. Дөресен андатырларын түгел, эт бүрекләрен теккән идем инде. 82 елны хәтерлим. Малик бабай бик матур кеше. Нәселләре белән алар матур инде. Зөлфия апа Казан кызы бит инде. Килгән иде, авыл егетенә кияүгә чыгып, шайтырып. Казан кызы булганга күрә Малик бабай бик кадерле иде инде, хөрмәтле иде. Шулай. Малик бабайлар белән танышуыбызны менә тегәр итеп әйтәм бит инде. Шул бик яхшы хәтеремдә 81-82 елның яңа еллары вакытларында. Хәзер күпме бала укыганнарын да әйтә алмыйм инде. Хәтеремдә менә калган Биләүшә ул вакытта өлкәнрәк шәкертләрдән иде инде. Тагы кечкенә генә малайлар булды инде. Хәтирәләр уелып калды. Яңа ел чаршы янына Зөлфия апа белән, әниен Әлфия апа белән барып инде төнге сәгать анда 12 булдым инде, 1 булдым. Ул вакытта әллә ни нәрсәләр түгелдер. Хәзерге заманда чаршылар яннарында гөрләп тору. Үзенә күрә чаршы тора, лампочкалар жана, салкын көн. Шулай итеп чаршы яннан әйләнеп өйгә кайтып, иртәнге намазларга яңадан торып. Шулай. Инде Малик бабай белән Әтигез мөнәсәбәтләрен. Мен әтиләр белән инде алар элемтәдә күбрәк булганнар инде. Әтиләр сәбәбе белән инде мин Малик бабайлар белән шул элемтәдә булдым. Әтигез нинди кирәк кеше иде, Талгат хәзрәт? Biraz таныштырып. Әтигә килгән вакытларында әти менә мин сорый идем, бабай нинди булды? Мәсәлән, бит әти Әлки районы Искешарлы авылыннан. Бабай Донбасска китте, шахталарда эшләде, шуннан инде сугышка киткән. Сугыштан кайтып 46 елны вафат булды. Вафат булгач, әби балаларын алып, үзенең туган авылына, Камышлы районы Чулпан авылына алып китте. Шуңа күрә әти безне алып кайта иде, Чулпанга да алып кайта иде, Искешарлыга да алып кайта иде. Искешарлыда менә хәтерләгәнем, минем анда әтинең эш туган браты. Ул менә анардан сораган идем. Карал инде. Алла Султан абый әйтәм, бабай ниндирәк иде? Ул бабай все-таки әле әтине, бабайны хәтерләргә
30-нчы елгы микән, 29-нчы елда микән булды. Бик шундый тугры кеше иде ди. Колхоз бит инде, колхоздан теге бераз алсан да ярый, үзебезнеке дип әйтә иде. Бабай колхозныкын тияргә ярамый, чөнки колхозның теге махсус кешесе җаваплылыгы бар бит ди. Аның хакына керәсен дип инде. Шуңа күрә бик тугры кеше иде ди. Шуңа күрә менә әти дә бабайның теге тугрылыгы белән хайран калдым инде. Менә кемдер әйтә, сез мулла нәселләреннән булгансыздыр бәлки ди. Мулла нәселләреннән түгел, кечкенә дә менә әти безне тумыштан инде намазга бастырды. Коръән укытты, өйрәтте инде. Мин күпме беләм. Менә әни әйтү буенча менә шушы диванда утырып тора идең, кечкенә анда 2 яшендә ди, без намаз укый идек ди. Аннары син теге намаз укыган аятел курсиләрне мин дә беләм дип укып җибәрдем ди. Шуңа күрә апай безнең 63-нче елгы, абый 64, мин 66, менә 60-нчы елларның азагы инде. Шуңа күрә менә бабай да безнең мулла түгел иде, дингә тегенсәкәй күңеле белән бирелгән кешеләр иде инде. Шул елда хезмәт итәргә тырышкан кешеләр иде инде, активист. Активист дигәннәрендә инде теге ул вакытларында алар намаз укый торган кешеләр бик әз булганга күрә, алар бик яхшы теге бер-берсе белән элемдә дә булдылар инде. Анда менә хәтерлим инде, Мәскәүнең теге Мөхәммәдләр белән анда Мәскәүдә әти әйтә иде инде, хәзрәтләр бар иде анда. Алар белән элемдә дә Казанда инде килеп алар кем Абдулхак кем ялла Абдулхак бар иде, Абдулхак кара. Да, алар ул вакытта әле теге Марҗани мәчетендә имам булып хезмәт итмәделәр инде. Әйтик, Каюмов Абдулхак абый белән, менә ул минем Каюмов Абдулхак абый ул минем беренче остазым. Ул мине Коръәнгә кертүче. Менә 7 яшендә Абдулхак абыйга алып килгән иде әти. Опять-таки кышкы каникулларда. Беренче классна теге каникулларында менә Абдулхак абый кышкы каникул эчендә мине числа Коръәнгә теге укырлык итеп өйрәтеп куйды. Садыйков Абдулхак абый. Шуны менә алар белән элемдә дә булды инде. Әхмәт Заки хәзрәтләрдә минем абыем Җәүдәт укыды өендә инде. Шуңа күрә әти дин өлкәсендә инде теге белмим, җан белән теге белмим, бирелгән инде шулай. Алхамдулилlah. Шуңа алар теге Абдулмалик бабай белән танышканнар инде. Шулай булса кирәк инде, теге намаз укый торган Малик бабайларга менә мин килгәнемдә инде Зөлфия апа намаз укый иде, Малик бабай намаз укый иде. Шуңа күрә шулай булса кирәк. Теге әти безнең актив кеше иде. Шуңа күрә теге алар һаман теге әйтәм бит теге менә намаз укый торган кешеләр алар бик күп булмаганга, Оренбургта булсын, Бөгелмәдә булсын, анда Казанда, Чистайда, алар күмәкләшеп яшәде. Шуңа күрә без дә яшьләр һәр бәйрәмнәрдә инде менә 7 ноябрь бәйрәме булсын, Яңа ел бәйрәме булсын, 1 май бәйрәмнәре булсын дип, менә без шушы өлкән яшендәге теге балалар, теге кешеләрнең балалары шулай без җыелыша идек инде. Мәскәүдә, Саратовта, Чистайда, Казанда. Шушы теге алга таба ничегрәк булды инде? Дәресләр бирә башладыгыз бу? Дәресләр буга менә әйтәм бит, менә безнең буада беренче менә Малик бабайларның иләрендә теге дини дәресләрне бирә башлаган идек инде. Алифба дәресләре билгеле иде инде. Аннарысын дәресләрне төптән теге укыту максатлары белән шулай хәзер Абдулхак абый Каюмов белән килдек беренче мәртәбә. Буада дәресләрне башлап җибәргә. Аның үзенең бер технологиясе булды Абдулхак абыйның. Шушы технология буенча менә инде безнең булачак кодаларыбыз Фәим абый, мәрхүм Фарид абый, Рифат абый, безнең кодагый Әлфия апа, аларның балалары инде. Беренче бала булып менә килдем дә. Малай бит инде, 16 яшьлек малай мин инде анда. Алар өлкән, алар әллә ни миннән теге өлкән, зур булмасалар да бит, бар 50 елга, 2 мәртәбә улырак, 30 яшендә
Елмайып карап торалар инде миңа. Нәрсә бу? Әйтер икән безгә дип. Менә шулай иттереп, менә дәресләр башлап җибәргән идек. Менә Малик бабайның иендә, менә, үзем турында әйтәм инде. Малик бабайның иеннән башланды инде. Аннарсын шул Әлфия апаларыбыз кодагыйларның иләрендә дәвам итте инде. Инде 89 елдан менә Малик бабай кайтарган мәчеттә инде без балаларны җыеп, менә шул 89 елдан бер 5 еллап балалар укытып йөрдем инде мин. Казан белән бу арасында. Казан белән бу арасында, ул елда инде безнең җомга көн дәресебез Казан Нуры мәчетендә, Вафа хәзрәтнең мәчетендә булды. Аннарысын без Балык бистәсе Юклаеш районы Кече Елга авылында дәрескә бара идем. Шул Кече Елгадан шул Буага бара идем инде. Буада шул Малик бабайның мәчетендә шул подвалларында дәресләр укыта идек инде. Шул шимбә көн кичтән кеше күп иде. Йөзләп киләләр иде менә беренче вакытта. Бер йөзләгән мәчеттә шыгрым тулы иде балалар. Дөрес әйтергә кирәк, үзенә күрә отсев бара ул. Яхшы укый торганнар аерылып торды. Менә яхшы укый торганнарыннан инде бер 20 артыгы белән бәлки балалар яхшы укыды инде. Калганнарында инде берәү әйтмешли. Бер бала мәзәк булдым инде, ул белмим. Йөрде инде, укымый. Килә дә инде, утыра, нәрсә сорасаң, җавап бирә алмый, карый. Һәр дәрескә килә. Бер ел йөргәненнән соң инде. Әтисе әйткән икән, әтисе миңа велосипед алып бирәм дип вәгъдә иткән идем ди. Теге мәчеткә укырга йөрсәң дип. Менә баласыннан сорый, улым, нәрсә өйрәндең ди. Син бит миңа йөрергә куштың ди. Шул хәят укымаса да барыбер теге әзме күпме бар башына керер дип инде. Әлхәмдүлилләһ. Анда бит арада сезнең зур кешеләр дә чыкты, сезнең ул шәкертләрдән. Әлхәмдүлилләһ, мен әйтим, тормышның һәр кешенең үзенең теге тормышында бер теге матур чоры була. Шуңа күрә бу минем өчен шундый теге истәлекле матур чор. Менә балалар әйтәм инде, менә куйган хезмәтнең нәтиҗәсе инде. Да әйтеп. Анда Махмуд хәзрәт укыды, Нияз хәзрәт укыдылар, Латипов. Кем имам булып, Рөстәм, Адаш Рөстәм Вәлиуллин. Ул менә имам булып хезмәт итә. Дия назарәттә муфти хәзрәтнең еллар беренче урынбасары булып хезмәт итте. Анда дин өлкәсендә булмаганнары да, Аллаһка шөкер, диндә егетләребез күп. Кем нинди өлкәдә эшли торган булса да, Аллаһка шөкер. Булай мөнәсәбәтләрегез ничек Габделмалик бабай белән? Малик бабай белән мөнәсәбәтебез менә нәрсә дип әйтергә. Алар бит шул Малик бабай мәчетне яңадан кайтару юлында инде байрак күтәреп йөри башлаган кеше бит. Шуңа күрә һәрбер өйгә кереп, имзалар җыеп йөреп инде. Әлхәмдүлилләһ, бу эшкә алар ирештеләр. Мәчет ачылды. Шуңа күрә без менә 89 елны даим йөри торган вакытларында Малик бабайлар алар инде Буадан күчеп киткәннәр иде. Хиҗрәт кылдылар. Шуңа күрә алар шул Таҗикстан, аннары Казакстан теге җирләрендә инде шунда ихлас ниятләре белән чыгып киткәннәр иде. Шуңа күрә Малик бабайлар ул шур вакытларында инде Буада булмадылар. Әйтәм мин, Малик бабайларны һаман да шул 80-нче елның башларында менә җылы иләрендә, белмим, кадерләделәр, хөрмәт иттеләр, белмим, намаз укый торган бала булганга күрәме инде. Иртән Зөлфия апа каймаклар дип кыздыра иде. Шулай Малик бабай белән, белмим, балалар укырга килгән вакытында көне буе укымый бит инде. 1 сәгать ярым. Калган вакытында инде Малик бабай үзенең
сугышта йөргәннәрен искә төшерде инде. Ул да 16 яшендә теге сугышка эләккәннәрендә инде алар яшь вакытында теге яшьләрен арттырып 18 яшь дип инде. Шул яшь вакытлардан, шул сугыш чорындагы булганнарын теге сөйләде. Дальний Востокларда алар булдылар. Шуңа күрә, кызык инде. Сабый балаларга бит, сабый дип инде, хәтта 15-16 яшь сабый дип әйтеп булмый. Балигатка ирешкән, барыбер менә Малик бабайның сөйләгән теге сугыш чорлары инде бер теге батырчылык. Бөтен братларыбыз сугышта катнашты. Аллаһның рәхмәте ди. Бөтенебез исән сау кайттык ди. Менә кайбер гаиләләрдә бит малай бөтенесе сугыш кырларында ятып калды. Аллаһның рәхмәте, без бөтенебез исән сау имин кайттык ди. Әле инде Малик бабайның энесе Куддус бабай, алхамдулилlah, әле теге кай вакытта күрсәтәләр, мәчетләр ачылыш вакытларында чыгып малай. Телгә осталар бит алар. Алхамдулилlah, осталар. Ихласлылар, ничектер диңгез. Ихласлылар. И матур кешеләр, менә теге карап торганда бик матурлар иде. Малик бабайның Тамра истәлеге. Малик бабайның нәрсә дип әйтим инде, менә кәҗәләрне ярата иде. Кәҗәләрне ярата иде. Чыга иде кәҗәләрне көтәргә малай. Ялла, үлеп ярата иде малай. Кәҗәне рәнҗеткәннәрне малай теге кеше рәнҗеткән сыман кебек кабул итә иде. Бер кайтып сөйләде малай ди. Белмим, хәтта теге бәрелешү дә булды кебегрәк инде. Шулай. Алла рәхмәт яусын. Амин. Яхшы. Рухлар шат булсын. Амин, шулай булсын инде. Хәзрәт хәзрәтнең дә Абдулмалик бабай барчаларына шул чорда дингә хезмәт куйганнарның. Да. Әле бит ул диге. Монда бер истәлек дигән ничек балалар җыеп алып килгәннәрен шуңа. Монда менә Малик бабай да менә монда бит инде балалар теге әниләр инде шул җәйге һәм кышкы каникулларда бала җыялар иде. Менә Малик бабай инде монда балалар бер төркем балаларын алып килде. Үзенең теге Куддус абыйның балаларын алып килде. Мәүлид, Ансарны армиядан кайткан вакытта эләктереп алган. Ансар әйдә балаларны теге миңа булыш әле дип. Ансар армиядан кайткан әле теге кызлар янына йөгерәсе килгәндер инде бәлки. Малик бабайның басымы белән әйдә Казанга миңа теге балаларны үзем генә алып килмәскә. Шулай итеп менә килеп керделәр. Ансар кайдыр китәргә минем бар дип инде Малик бабай тукта инде, әтидә басып ясадылар. Әйдә бу кичне балалар белән бул әле, алар бит әле ничек булыр монда дип инде. Ансар да балалар белән бергә укып, малай шуларны бер кая китмәстән каникулларда балалар белән бергә укып җибәрде. Шуңа күрә менә балаларны дин тәрбиясендә теге тәрбияләү өлкәсендә инде Малик бабай әйтәм бит менә әтиләр менә йөрәкләргә салынган. Шуңа күрә Раббым Аллам менә рәхмәте кемгә бирә, кемгә бирми менә. Алхамдулилlah, менә Малик бабайлар әтиләргә Алла Субханаһу ва Тәгалә күңелләренә салды. Шуңа күрә әйтәм бит инде мәчет менә буада иске мәчетне кайтару өлкәсендә дә бит инде 90-нчы елларда, 80-нчы еллары бит әле теге совет чор. Шуңа күрә батырчылык та кирәк. Шуңа күрә әйтәм бит, рәхмәт яусын. Рәхмәт, менә шушы мәчетләрдә күпме намаз укылса, Малик бабайга дуга булып бирешсен. Малик бабайның әтисенә, бабасына, бөтенесенә инде.